Люция Блиева, син кім қызы? Үшінші кисәк. Җәүһәрия Ризванова килеп киткәч, Камил 3 көнлек командировкага китте. Әйләнеп кайткан кичне эш сәгате тәмамлануга 1 сәгатьләп вакыт узуга карамастан, вокзалдан туры оешмага китте. Исәбе Камиләгә дип алып кайткан бүләген анда калдырып чыгу иде. Камиләнең кызы икәненә өмете сүнмәгән иде әле аның. Беренчедән, Җәүһәрия врач буларак, хатын-кыз баланы йөклелек срогы беткәнче табарга да, соңыннан артык йөрергә дә мөмкин дип аңлатты. Икенчедән, Камилә белән ниндидер хәл ителә алмаган мәсьәлә килеп чыкса, Җәүһәриянең Камилне эзләп табарга кушып калдыруы тикмәгә генә түгел. Камил икенче каттагы бүлмәсенә күтәрелде. Хокук бүлегенең яртылаш ачылып торган ишегеннән кемнеңдер моңлы итеп җырлаган тавышын ишеткәч, туктап калды. Сандугачлар су ишәләр, Агыйделгә тезелеп, нигә булай сагынам икән, үзәкләрем изелеп. Кабинетка үтәргәме, әллә сандугачны өркетмәскәме? Эштән соң калып моңланып утырырлык булгач, юкка гына түгелдер. Иртәгә бүлек башлыгы ире Газиз улы белән сөйләшеп алырга кирәк булыр дип уйлаган арада җырда тукталды. Камил саклык белән тавыш чыгармаска тырышып кабинетның ачкычларын тартып чыгарды. Хәерле кич, Камил Касыймович. Камиләнең зәңгәр күзләре Камилгә тутырып карап тора иде. Хәерле кич, Камилә. Бик матур җырлыйсыз икән. Махсус белем алганнардан да уздырасыз. Төбәп әйтелгән бу сүздән Камилә кызарып куйса да, аңа күңелле икәне йөзенә чыккан иде. Рәхмәт, Камил Касыймович. Исән-сау йөреп кайтуыгыз белән. Камил кабинетка чакырсам сөйләшеп утырырга иң кулай вакыт, бүләкне дә тапшырырмын дип уйлады. Камилә, кайтырга ашыкмасагыз, минем кабинетка кирегез әле. Камилә бит очларын шыкырайтып елмаеп куйды. Шушы чакыруны көтеп кенә торган диярсең. Оксана булмагач, секретарь вазифасын үзенә үтәргә калды Камиләгә. Ял итү бүлмәсендәге кәнәфидән Камиләгә урын күрсәткәч, чәйнекне кабызып җибәрде. Өстәлгә затлы конфетлар, печенье, җимешләр куелды. Я, Камилә, хәлләр ничек? Эшкә күнегәсезме? Әкренләп инде, өйрәтүчеләрем яхшы, тырышам. Камил Камиләгә туры карамаска тырышты. Гел Җәүһәрия бит, хәтта тавышлары да охшаган. Үз-үзеннән куркып та куйды. Ялгышып, кычаклап алмасын тагын. Тик менә бер ягы гына әнисенеке түгел. Җәүһәрия дә, Камил дә җырлый белмиләр иде. Нишләтәсең? Ходай бар кешене дә җырчы итеп яратмый. Ә менә Камиләгә каян килгән шул кадәр моң? Камил үзләренең туган-тумачалары арасында да оста итеп җырлаган кешене белми. Бәлки Җәүһәрия яклаптыр. Бүген моңланып утырасыз, берәр сәбәбе бармы? Камилә тагын елмайды. Камил Касыймович, сәбәбе бары минем җырларга яратуымда гына. Үземне белә башлаганнан бирле җырлыйм мин, әтиемнән күчкәндер ул миңа. Белсәгез иде сез аның үзәкләрне эзәрлек моңлы тавыш белән ничек итеп җырлаганын. Камилнең йөрәген нәрсәдер көйдереп алды. Юк, бу гына әле Наил кызы булганын расламый. Әллә ниләр уйлама, дип үзен тынычландырырга тырышты. Камиләне үзенең кызы итәсе килә иде аның. Ничә еллар көттеләр бит алар кыз бала. Тик уллары Газинурдан соң Фәнәзия бер тапкыр да авырга узмады. Кыз бала наздан туа диләр бит. Әллә шул наз дигәннәре җитеп бетмәде микән? Камил уйларына бирелеп Камиләнең янында утырганын да онытып җибәрә язды. Камил Касыймович, тыңлыйм, Камилә. Сез миңа бик нык ошыйсыз. Мин сезгә үлеп гашыйк. Камил кырт чаккан кебек сикереп торды. Камилә, син... Камил беренче тапкыр кыз белән күрешкән егет сыман каушап, ни әйтергә белми аптырап калды. Ә мин аны юаш кына бала дип торам. Кара әле, моның бөтен көче йөрәгендә икән. Камил Касыймович, мин тиленә ачуланмагыз инде. 22 яшькә җитеп беркемне дә шатканым булмады, егетем дә булмады минем. Ә сезне беренче күрүдә үк яраттым. Бүген сезнең эшкә киләчәгегезне сизеп килдем мин. Махсус сезне күрер өчен. Камилә, тынычлан. Мин яратырга рөхсәт бирәм, тик башкача, әтиеңне яраткан кебек. Камил Касыймович,
Мин бакчага йөри торган бала түгел бит. Үз әтиемдә бар яратырга. Ике әтинең миңа кирәге юк. Хокук бүлеген юкка бетермәгән, оста сөйли. Ашарга кирәк дөреслекне, юкса бу бала кабинетка чакырып кертүемне дөрес аңламас. Камилә, эшләр булайга киткәч әйтмичә булмый. Чөнки ялгыш адымны вакытында туктата белү мөһим, дип башлады ул сүзен. Камилә, ни сөйләсәгез дә мин сезне яратудан туктамыйм дигән кыяфәт чыгарып, Камилнең күзләренә текәлде. Камилә, син минем кызым. Камил Касыймович, миннән котылу өчен уйлап таптыгызмы моны? Мин синең үз әниең Җәүһәриянең яшь чагында яратышып, кавыша алмаган кешесе. Алай гына да түгел. Ул син әти дип йөрткән Наилгә миннән авырлык алып кияүгә чыккан. Мин аның йөкле икәнен белмәдем. Син буларны белгәч мине күрә алмас дәрәҗәгә җитәрсең бәлки, ләкин мин яшермим, дөресен сөйлим. Камилә шул арада кәнәфидән кул арасы гына яткан сумкасын үрелеп алды да, эченнән бер конверт тартып чыгарып, Камилгә сузды. Конверт таушала төшкән. Бу заман конверты түгел иде бу. Ачыгыз, эчендәге хатны укыгыз, кычкырып укыгыз. Камил карышып торуның файдасыз икәнен аңлап, Камиләгә буйсынды. Кызым, бердән берем. Камилә, сиңа бу хатны әтиең кулыңа өлгергәнлек аттестаты алгач кына бирер. Шулай сөйләштек аның белән. Бүтән теләгем синең бәхетле, озын гомерле булуың. 7 айлык булып кына тусаң да, 2 кило 100 грамм иде авырлыгың. Алалар әйтмешли, Худайга шөкер, бик тере бала булып үстең. Инде бу ел 1 класста укыйсың. Физкультура иң яраткан дәресең. Бер көнне әни мин үскәч физкультура укытучысы булам дип сереңне дә ачтың. Шуны әйтәсем килә, мин каршы түгел. Һөнәр сайлау үз иркеңдә булыр. Тик шулай да минем сине хокук белгеч итеп күрәсем килә. Ярый, шунда туктагыз, башкасы кирәкми. Авыр миңа тыңларга. Үземә генә аулакта укырга яратам мин әниемнең хатын. Камил тагын буйсынды. Хәтта бу юлы аңа Җәүһәрия эндәшкән кебек тоелды. Мин 7 айдан тугач, әтигә дә сүзләр җиткергәләгәннәр. Тик ул әнигә ышанган, аны җәберләмәгән, хәтта генетик экспертиза ясарга да уйламаган. 1 курсны бетергәч, үзем кишләп диярлек күндердем. Ризванов Наил кызы икәнлегемне раслаган документларым бар. Тик бу турыда икебез генә беләбез әти белән. Ул әниеңә ышанмаган кебек булып чыга бит. Беркемгә дә әйтмә бу турыда дип кисәтеп куйды мине. Әтинең икенче хатыны Җәүһәрия Ризванова да белми хәтта экспертиза ясатып йөрүебез турында. Хәер, ул экспертизасыз да минем кем кыз икәнлегемне беләдер. Алар әни белән ахирәтләр булганнар. Әниемнең әллә күп мәсәре аңарда саклана. Миңа да сөйләп бетергәне юк әле. Әй кешем, бу дөньяга аваз салган 1 минутларыннан ук язмыш сине үзенең кычагына бетереп алып кирип китә дә, теләгәнчә елатып, теләгәнчә җырлатып, теләгәнчә кыйнатып яши дә яши. Әгәр дә син аның теләгәненә каршы киләсең икән, ул тагын да сынауларын өстәп бирә. Ул язган юлдан гына барам дисәң дә, сукмакларың чуалмас димә. Адашыр өчен әллә ни күп кирәкми. Кайберәүләр язмышка бирешергә теләмичә, гомер буе көрәшәләр, үз дигәннәрен үз итеп алга баралар. Ә бит ихтыяр кеше дигәне дә бөтен кешедә дә бер төрле түгел. Давыллар бигеп салганда, яңадан күтәрелеп китүчеләр белән бер рәттән әкрен генә искән җилгә дә түзә алмый, егылып калучылар да аз түгел. Фәнәзия кулындагы язу кисәген кая куярга белмичә иза чикте. Йыртып ыргытырга да, онытыргамы? Тормышларыннан көнләшеп, юри араларын бозар өчен генә дә язган булулары мөмкин бит. Ирегездән колак кагасыгыз килмәсә, япь-яшь сияркәсеннән тизрәк айырып алу чарасын күрегез. Изгелек теләүче. Дигән сүзләр булай да соңгы вакытта Камиленең эшендә күбрәк тоткарлануына ризасызлыгы арткан шикелле, күңелгә өстәмә азык булып кирип утырырга күп сорап тормый иде. Әллә Камиленең үзенә укытыргамы? Гомере буе иренә ышанып яшәгән Фәнәзиянең җанын моңа кадәр аңа билгеле булмаган ямьсез хисләр капшый башлады. Ичмасам бер туганы да юк сер ачарлык. Дусыңның да дусты булыр, ул да сөйләр дустына дигән киңәшне гомере буе юлдаш итеп яшәгән Фәнәзия
күз яшьләрен сөртә-сөртә телефоннан Камилнең номерын җыярга кереште. Абонент недоступен дигән җавап кына ишетелде. Камил кайтып кергәндә Фәнәзия нервларны тынычландыра торган дару кабып диванда ятып тора иде. Көндәгечә каршына килеп, әтисе кайттыңмы дип хәл сорашучы булмагач, Камил беренче булып үзе эндәште. Әнисе, ни хәл? Башыма чыдый алмыйм, кан басымы күтәрелгән бугай, хәлем юк. Камил тиз генә залга үтте. Төсе качкан Фәнәзияне күргәч, әнисе, хәзер ашыгыч ярдәм машинасы чакыртам дип сүз башлаган иде дә, хатыны аның кулына уртага бөкләнгән кәгазь кисәге тоттырды. Арада тынлык урнашты. Тик, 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 тик. Сәгать телләре нигә шул кадәр тавышланып йөриләр икән ул? Ичмасам, тышта буран да уйнамый. Ул вакытта сәгать телләренең тикелдәве дә ул кадәр ишетелмәс иде. Тик, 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 тик. Камил акланып та маташмады, кире дә какмады. Әлеге минутта аңа Фәнәзиянең сәламәтлегеннән дә кыйммәт нәрсә юк иде. Ул телефоннан ашыгыч ярдәмне җыярга кереште. Камилә эш сәгате беткәч универмагка илтеп куярга такси чакыртты. Камил Касыймович белән шунда очрашырга сөйләштеләр. Исәпләре шәшке тун сайлау. Камилә башта карышып та карады. Беренчедән, Камил Касыймовичтан шундый кыйммәтле бүләк алырга кыенсына. Икенчедән, ул бит гомумән тун сайлый белми. Аңа ниндирәк фасондагы тун килешер? Бәлки бөтенләй дә килешмидер әле. Тик Камил Касыймович изми дә куймый. Алабыз дигәч алабыз. Бер ай инде Камилә үзен төш эчендә йөргән кебек хис итә. Киноларда яки китапларда гына була торган хәлләрнең нәкъ аңа да килеп кагыласын башына да китерми иде. Аңа ярты ел элек Камил Касыймович дигән кеше синең әтиең дип әйтсәләр, сумкасыннан справкасын алыр да борын төпләрендә селкеп, минем әтием Наил Ризванов дип әйтер иде. Ә бүген алай дия алмый. Чөнки Камил Касыймович экспертиза үткәреп, Камилә аның кызы икәнен исбатлады. Алай гына да түгел, Камиләнең әти-әнисе белән дә аңлашып килделәр. Олы йөрәкле кеше булганын тагын бер тапкыр исбатлады әтисе Наил. Әнисе исеменнән хат язучы да, белешмәне дә ничек кирәк шундый итеп эшләткән кеше дә ул булып чыкты. Чөнки район җирендә кешеләр бер-берсен бик яхшы белә. Камиләгә бер генә яхшылык теләүче килеп чыкса да, эшнең ни белән тәмамланасын чамалаган әтисе Наил. Камил Касыймовичка әти дип эндәшкәне юк әле Камиләнең. Аның әтисе берәү генә. Шулай булып калыр да. Камил Касыймович үзе дә кыстамый. Әмма шулай да күп вакытын бүлә ул Камиләгә. Эштән соң еш кына җәяүләп, Камиләне фатирына азатып куя. Нәрсә турында гына сөйләшмиләр алар. Камилә әнисе турында әллә күпме яңалык белде. Шәһәрнең алар яратып йөргән урыннарын ничә тапкыр урадылар. Камиләнең ризалыгы белән икенче оешмага эшкә дә урнаштырды Камил Касыймович аны. Гаиләсе белән таныштырырга да сүз биргән иде. Җае гына чыкмый бугай әле. Камилә универмагка килеп кергәндә Камил Касыймович урта яшьләрдәге бер хатын-кыз белән ишек төбендә басып тора иде. Камилә хатын-кызның Камил Касыймовичның хатыны Фәнәзия икәнен чамалады. Һәм ялгышмады. Фәнәзиянең үзенә төбәлгән ягымлы елмаюлы карашын күргәч, каушавы басылгандай булды. Бер-берсен сәламләгәч, Камил Касыймович аларны якыннан таныштырды. Тун сайлаганда Фәнәзия апаңнан дастарак кеше табып булмас дип уйладым. Һәм гомумән, Камилә, ул синең иң якын кешеләреңнең берсе булып китәр. Шулаймы әнисе? Шулай әтисе. Син ышыклап барганда арага җил дә кермәс. Камил яратып Фәнәзиянең күзләренә карады.